Hayırlı gün bağlar. Bastık. Rəhmət, oturığız. Sizni görmə bik şadman. Qızlar, yigitlər, uzğan dərsdə biz sizin bilən xəl fiil temaсын qarab ketgan edik. Həm indi bugün mənim sizə təqdimim. Dengiz soğuşu oyunu arqılı әлеге теманы нығытып кетерге. Барыбызда bu oyunu ойнаған бармы? Молодцы, әйбәт. Һәм бүген менә минем шундый приложением бар. Экраннарга игътибар итегез. Һәм инде сезнең өстәлләрегездә дә әлеге oyunның кагыйдәләре, шпаргалка һәм oyunга кагылышлы тагын бер схема бар. Аның турында без сезнең белән соңрак сөйләшеп китербез. Димәк, әлеге эшчәнлегебезнең төп максаты хәл фигыльне сөйләмдә тагын да ыстарак кулланырга, ягъни үзебезнең сөйләмебезне байыту турында да сүз барыр. Бүген сез командаларга бүленеп киттегез, дүртәрләшеп утырдыгыз, бик әйбәт. Димәк, арагыздан бер капитанны сайлагыз. Капитанның да бүген команданың кебек вазгыяте, бурычы бик зур. Hücum ясаганда да, аннарсын башка командаларның стратегиясын белер өчен дә сез һәр вакытта капитан белән киңәшләшеп, командада үзегез менә билгеле бер адымга килергә тиеш буласыз. Кадерле балалар, сезнең истәләрегездә нәкъ ортасында тәкъдим ителгән ак кагаз битләре. Әйдәгез әле аларны ачыгыз. Яхшы. Булат, димәк, нәрсә тәкъдим ителгән бу кагаз битендә? Бу кагаз битендә тәкъдим ителгән 2 квадрат. Һәм аларда без дигән һәм сез. Бу берсе безнең командабызның, ә икенчесе biz hücum iten ikinci komanda kvadratı. Big deriz. Hazır okuşlar, kapitanlarga siz kengəş berib turasız, indi alır, üz şiratında karandaş yoki qaləm alıb, özünüzün karablarınızı yasarğa tiyiş bulasız. Demək, oyunun qagidələri boyunca 4 şapmaqlı bir karab yasarğa tiyiş bulasız, 3 şapmaqlı 2 karab yasarğa tiyiş bulasız. 2 şapmaqlı 3 karab һәм 1 şapmaqlı 4 karabны хәзер ясарга тиеш буласыз. Әйдәгез укучылар, сезгә 2 минут вакыт киңәшләшәбез, карабларны ясыйбыз. Һәм тагын бер кагыйдә турында исегезгә төшереп китәм. Сезнең карабларыгызның пычмаклары, яннары бер-берсенә тияргә тиеш түгел. Kimlərinin kartları әзір, qullarını көтәрәбез. Yaxşı barığızda əybət, sıyışdığız vaxtqa. Həzir biz sizin bilən özümüzün işimizin qullarını çirdik, devam etəbiz. Demək, məndən şunday təqdim. Qaysı komandada көбрәк yigitlər otara, şul komandaga şans berəbiz. Birinci bulub hücum yasarğa. Demək, mənim oң yağımda komanda, şulay bit İrxan, Samat, Kamil һәм Алина. Әйдәгез yigitlər, qızlar, siz birinci bulub hücum yasıysınız. Һәм ikinci hücum bizim baracaq сәгать 10 ayı boyunca, anladınızmı? Yaxşı. Kamil, sizə söz, həm kapitanınız kim? Min. Yaxşı. Hücum bizim başlana hər vaxtda da mürəcaətdən, siz sözündən. Kamil, başladıq. Siz qulağınızı sıypap yigirəsizmi? Siz qulağınızı sıypap yigirəsizmi? Mənə məndə bilgiləb qoydıq. Yox, biz qulağımızı sıypap yigirməyimiz. Siz qulağınızı sıypap yigirəsiz. Әйе, балалар, тұрып бастық. Ойынның қағидасы бойынша siz, яғни ялғыш деп әйтик, hücum ясаған команда хәзер инде жазасын да өзі көрергә тиеш булачак. Жаза инде шундый авырсыз, ләкин без әйтергә мәҗбүр. Димәк, кулларны алдык, сыйпыйбыз һәм бер урыннарда йөгерәбез. Менә сезгә физкульт минутка киттек. Яхшы, рәхмәт, утырдык. Хәзер Әмир командасы hücum ясаячак. Безнең 3нче команда сезнең капитанығыз кем? Мин. Ага, Никмаҗанов Булат. Demek birinci hücumlarda bizim kapitanlar yasay, onları sonra devam edecek başka oyuncularımız da. Bizning demek yalğış
hücum buldu bit. Şuna göre min mima sözüne bassam, hem indi bizden kelip çığı avtomat ravişte ikinci tenegzesi. Bu bizim bula qıla gaybat. İkilesi komanda hücum yasaganda indi siz hem әлеге tenegzesin silemine kirtip jiberge tiyiş bula. Emir basabız hem hücumunu yasıybız. Siz kulağınızı sıkıp bilirsiniz mi? Ey, biz kulağımızı sıkıp biliyoruz. Әйбәт, демәк Әмир командасы безнең каршы командаға карабына туры китерде, шулай бит, эләктерделәр. Һәм инде Булат командасы хәзер жазаны үзләре башкарга тиеш була. Әмир молодец, утырдык. Демәк, сез нәрсә эшләргә тиеш буласыз? Мин үземнең картымда да билгеләп китәм. Сез колагыгызны Sıkıp biliyoruz. сыйпап бийсез. Эләктердек һәм тәнәгъзәсе алмашында колагыбызны сыйпыйбыз һәм бийбез. Менә дигән физкульт минутка, молодцы, утырдык. Булат һәм калган укучыларыбыз, командалар игътибар иттек. Безнең тәнәгъзәсе алмашында ул да булса күз. Кызлар, егетләр, сезнең команданың капитаны кем булды? Мин. Яхшы. Siz күзегезне тартып bilirsizmi? Siz күзегезне тартып, карале нинди авыр жаза. Бийсезме? Yok, biz күзегезне тартып bilmiyoruz. Күзне тартып биеми Зиядиновның командасы. Демәк, мин шулай мима басам, ә инде Нихмәтҗановның командасы басып, әлеге Уенда икенче тапкыр жазасын хәзер башкаралар. Биеп алабыз тагын бер тапкыр. Булат һәм командасы, хәзер сез hücum ясыйсыз. Янәдән беренче командабызга килеп җиттек. Башладык. Siz авызыгызны кашып җырлыйсызмы? Сез авызыгызны кашып җырлыйсызмы? Yok, biz ağzımızı başlayıp jırlamamız. Siz jırlıyorsunuz. Менә ничек Камил җавап бирде. Молодцы, әйбәт. Кадерле балалар, нәкъ шул рәвешле без берничә тапкыр сезнең белән уйный алабыз. Уенның кагыйдәсе буенча команданың караплары батып бетсә, алар җиңелә, кемнең күбрәк караплары кала, шулар җиңүче булып игълан ителәчәк. Укучылар, сезгә уен ошадымы? Бик яхшы, шәп. Хәзер әйтегез әле, берничә сүз сездән дә кирәк булыр. Әлеге уенның уңай якларын кем әйтеп китә алыр? Яхшы, Камил, әйдә әйтеп кара әле. Birinçiden biz oynayız. İkinciden biz komandada эшләргә өйрәнәбез. Әйбәт, молодец. Диләрә, әйдә. Бу уен безнең башыбызны эшләде. Яхшы, молодец. Әйдәле, Булат, син әйтеп кара. Biz şilemimizde harf fiillerini kullanırga öğreniriz. Молодец, әйбәт. Тагын нинди уңай яклары бар икән, кем әйтер икән? Әмир. Әйдә, Әмир, син әйтеп кара. Biz birbirimizni hürmet ettirge öğreniriz. Ничек, Әмир? Her hücumumuz bizning siz sözünden başlanır. Молодец, әйбәт. Рәхмәт, укучылар. Балалар, бүгенге диңгез сугышы уены белән барыгыз да канәгать калган дип ышанам. İğtibar üçün zor rəhmət. Şunun bilən bizning dərsimiz tamam. Barıгыз da aktiv qatnaşdığız. Sağ bulunuz. Sağ olun. Rəhmət.